Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да безнең татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада. Орча районы журналистларны җыйды. Журналистлар хезмәт хакын күтәрүне аны иң беренче дип куяр. Авылның 365 еллык тарихы. Киләчәк üzülмәсене, киләчәк нык булсыны, аларда безнең кебек дип әйтик. От шундый безнең теләк. Татар авыллары һәр кемгә үрнәк. Су белән тәэмин ителгән халык, юллары бар, халыкка яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган дип саныйм. Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы Башкортстанда. Тырышып бергә дисәк, бәлки балаларны татар телен саклап калу, авылны саклап калу шушы бер өлеше дип әйтәс килә минем. Бер ние, бер әйбер шуңа. КССР 100 ел татарлар тапшыруында яңа сәхифә. 1917 елда Уфада Милли Мәҗлес депутатлары милли территориаль автономия Идел-Урал штаты төзү идеясы буенча сөйләшүләр алып баралар. И Казан арты, сиңа кайттым, сөеп тагын да мин. Мәшһүр Тукайыбызның сүзләрен бүген каләм ияләре кабатлый. Тукай изеннән киткәннәрме, Орча төбәгенең суы шундый шифалымы, Габдулла Тукайның туган ягы иң күп журналистлар биргән район. Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең Казан бүлеге үзенең күчмә утырышын Орчада уздырды. Очрашуга бу төбәктән чыккан журналистлар кайтты. Толырак шул ук җирлектән чыккан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева җиткерер. Татарстан журналистлар берлегенә 30 ел. Әле күптән түгел аның Казан бүлеге дә барлыкка килде. Оешманың максаты башкалада хезмәт куючы журналистларны барлау, аларны бер-берсе белән таныштыру, аралашу майданын булдыру. Әлеге берләшмәнең беренче утырышы Орчада узды. Орча күп кенә язучылар, журналистларның туган ягы. Бу районнан чыккан журналистлар саны гына да 100дән артып киткән икән. Мин үзем Казаннан торгач, сораша торгач, шундый әйберне аныкладым. Иң күп татар журналистларын биргән төбәк Орча дигән фикергә килдем. Татарстанда районнан чыккан журналистлар, язучылар бик күп. Киләчәктә менә шулай яшьләр, студентлар шулай булып торсын, сезнең арагыздагы шулай ятсын, район инде сезнең кадрларны байтсын, кадрларны. Татар журналистикасы бүгенге көндә нинди проблемалар кичерә? Беренче чиратта Казан федераль университетында белем алыр өчен түләүсез урыннар булмау дип билгеләп үттеләр. Оптимизация ул безгә дә кагылды. Татар журналистикасы кафедрасы былтыр 18 елның сентябрендә журналистикасы кафедрасы белән берләштерелде. Хәзер инде исеме аны булай атала. Милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы. Безнең ситуация бүген мондый, КФУ җитәкчелеге бюджет урыннарын кыскартты. Былтыр мәсәлән журналистикасына да, татар журналистикасына да бер бюджет урында бирелмәде. Шуңа күрә былтыр ситуацияләрне без булай чыктык. ТНВ, әйдә ТНВ-га дигән конкурс уздырды. Шуның нигезендә катнашучылар күп булды, ләкин ТНВ максатчан программа нигезендә 3 кенә абитуриентны кабул итте инде, укытырга риза булды. Әйдә ТНВ-га конкурсы быел да кабатлана. Бу юлы абитуриентлар 2 түләүсез урын өчен көч сынашачак. Журналист үзе калкып чыгарга тиеш. Чөнки аның канында булырга тиеш ул язу. Орчаның Нур балалар телестудиясы да ул яктан күп кенә районнарга үрнәк. Биредә балалар һәм яшүсмерләр үзләренең иҗатын, сәләтен күрсәтә, район яңалыклары белән таныштыра. 10 ел эчендә 350 балага канат куйган иҗат лабораториясе ул. Нур студиясы белән элемтәләр алып барабыз, анда йөргән балалар безгә безнең район авторларыбыз. Шушы балалар мисалында әйтә алам, шунлыкта Орча төбәге ул үзенең җитәкчелегендә позицияларын үзенең татар халкына журналистикага өлешен кертеп бара һәм ага таба шушы хезмәттәшлек дәвам итсен дип уйлыйм. Районда шулай ук Каурый каләм исемле әдәби берләшмә дә бар. Хәвәскәр шагыйрьләр, хәвәскәр язучылар иҗат итәләр, үзләренең каләмнәрен чарлыйлар, төрле мероприятияләр үткәрәләр, язучыларны чакырабыз. Һәр вакытта да шулай иҗади рәвештә күңелле итеп алып барабыз эшләрне. Очрашуда төрле мәсьәләләр күтәрелде. Беренче чиратта мондый утырышлар журналистларны берләштерү белән кадерле. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Орча. Свердлов өлкәсенең Красноуфим районында урнашкан Бәяктүз авылының 365 еллык тарихы бар.
Архив чыганаклары буенча салага негез салучылар башкорт, удмурт, марилар. Татарлар исә бирегә патша салымнарыннан качып төпләнә. Җирле халыкның күбесе үзләрен гайнәләр дип йөртәләр. Бәяктүз авылы бүгенгесе үткәне турында киләсе видео язмада сөйләрбез. Бәяктүз авылы Екатеринбургтан 250, район үзәге Красноуфимсктан 15 чакрым ераклыкта урнашкан. Бүген биредә 10 урам, 220дән артык йорт, 400гә якын кеше яши. Ул инде кайбер кеше сораган икән, ничек Бәяктүз? Елганың исеме Бай Ак дип аталган иде, һәм аны шулай Бәяккә әйләндергәннәр. Түзе ул инде русча Устьедан чыккан, алар Бәяк тамак дип атамыйлар, Бәяктүз дип атыйлар. Шуңа күрә авылның тарихы шулай башлана. Алар гомумән күчеп килгәннәр 17нче гасырда Казан губерниясеннән, хәзер инде матур гына яшәп яталар. Шәһәргә якын булу яхшы да, яман да ди җирле халык. Яшьләр авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнми, калага китү ягын карый. Бәяктүз мәктәбе 1985 елда 196 укучыга дип төзелә. Бүген биредә нибары 30 бала. Бу балалар бакчасына йөрүчеләр белән бергә. Һәр ел саен авыл халкы 10 кешегә кими. Әлеге хәлне ничек тә булса яхшы якка үзгәртү максатында җирлекне үсеп баручы яшь буынга кызыклы итү өчен берничә ел элек авылда иҗтимагый совет оеша. Бергә әкрен планировать итеп эшләрне алга алып киттек. Менә мусор белән безнең авыр вопросы. Мусорны без җиңдек. Ничә еллар элек уже. Мусор юк Бәяктүздә. Пожарная безопасность, бөтен пастбищалар турында. Инде халыкка нәрсә кирәк, шуны эшләдек. Бәяктүз авылы иҗтимагый советы мәктәпне ябылудан саклап кала. Янган клуб урынына яңаны төзетә. Берничә ел дәвамында авыл советы рәисе җирле хоккей командасын җитәкләй. Ачык төбәк-ара турнирлар оештыра. Җиңүчеләргә бүләкләрне Акбарс Татарстан хоккей клубы бирә. Хәтта яшьләргә бит нимә шундый пример биреп куябыз. Алар да шу эшләрне алып барсыннар дип киләчәктә. Үсеп килүче буынны тәрбияләү белән мәктәптән тыш авылның ветераннар советы да шөгыльләнә. Татар мәдәнияте йолалары белән яшьләрне җирле Шишмә ансамбле таныштыра. Бәйрәмнәрне татар телендә үткәрәбез үзебезнең авылда. Татар теленә ярату хисе уятып, үсмер балаларда, яшьләрдә олораклар үзләрен күрсәтергә тырышалар. Бәяктүз авылының 360 еллыгына этнографик музей ачыла. Башта дистәгә якын экспонат кына булса, хәзер экспозицияләр берничә бүлмәдә. Музейны нигезләүче Шишмә ансамбленең җитәкчесе. Иң борынгы экспонатлар тальян гармон, шулай ук моннан 100 ел элек кулланылышта булган яулыклар, бизәнү әйберләре һәм калфаклар ди Миңлегөл апа. Авылда музей ачу бик мөһим. Кызганыч, алданрак уйламаганбыз ди ул. Хәзер табырга иске әйберләр авыр табып булмый хәзер аны. Бөтенесе дә минем кебек плюшкин түгел, җыештырмыйлар. Мин менә ничектер бөтен нәрсә жәл бәрергә. Бәяктүз авылы халкы һәр вакыт җирле хакимиятның игътибарын җәлеп итәргә тырышалар. 365 еллыкларына да зур тантана оештырдылар. Дистәләгән авылдашларны җыйды ул чара. Котлауларны Татарстанның Уралдагы вәкиллегеннән, шулай ук Красноуфим шәһәр бүлгесе башлыгыннан кабул итеп алдылар. Күрше авыллардан да иҗади бүләкләр белән килгәннәр иде. Бәяктүз ул яши, күрше авылларга үрнәк булып тора. Хоккей буенча алар район күләмендә беренче урынны алдылар. Хоккейда гына түгел, кул эшләре белән авыл халкы, хатын-кызлар шу хатынлык шөгыльләнәләр. Район бәйрәмнәрендә аларның выставкада күрергә мөмкин. Они неравнодушны к своей деревне, и поэтому очень рады, и хочется помочь и вложить все силы, чтобы эта деревня действительно жила. И они прикладывают очень сами большие усилия для того, чтобы деревня развивалась, а не умирала. Бәяктүз бай җир дигәнне аңлата. Җирле халык киләчәктә дә элеккеге кебек мул тормышлы, гөрләп торган авыл булуын тели аның. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Татар авыллары һәр кемгә үрнәк. Су белән тәэмин ителгән халык, юллары бар. Халыкка яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган дип саныйм. Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы Башкортстанда. Тырышып бергә дисәк, бәлки балаларны татар телен саклап калу, авылны саклап калу шушы минем бер өлеше дип әйтәс килә минем. Бер ние, бер әйбер шуңа. КССР 100 ел татарлар тапшыруында яңа сәхифә. 1917 елда
Уфада Милли Мәжлис депутатлары Милли территориаль автономия Идел Урал штаты түзү идеясы буенча сөйләшүләр алып баралар. Татар авыллары турындагы сюжетлар программабызны бойыта дисәк, ялгыш булмас. Бүтән дөнья буйлап таралган салаларны яктырту күркәм гамәл. Билгеле, без Татарстан Республикасы буйлап та сәяхәт кылабыз. Бүген Әлмәт районы Тайсуган авылына юлыбыз. Бу бай тарихлы авылда гөрләп яшәгән халкыбыз гаҗәпләндерә. Бик кызыклы, мөһим чараларда оештыралар. Барысы хакында да Ләйсәнә Садретдинова сөйләр. Біз Татарстан Республикасының Әлмәт районында, Ғабдрахман ауылынан 3 шақырым ераклыкта менә шушы Зәй елгасын узуга Тайсуган авылы каршы ала. Ғабдрахман авылы хакында җиткергән идек инде. Бу авылларның тарихында бәйләнешләр күп, уртак гамәлләре дә байтак. Тайсуган авылы хакында кызыклы риваятлар сакланган. Аның атамасы Имештау артындагы авылдан Каратай дигән атны урлап кайтып, шушы җирдә суйганнар да шуннан алынган диләр. Тайсуган. Аннан авылны чылгап торган тауларда Юа дигән кыргый суган үсә икән. Авылның атамасы шуннан килеп чыгарга мөмкин диючеләр дә бар. Зәй елгасының сай булуы белән дә бәйле диясләре килә. Кыскасы, фикерләр күп. Ничә еллык тарихы бар аны? Ничә гасырлык? Татарстанның дәүләт архивында 1719 елдан дип язылган. Әмма да ләкин сөйләүләр буенча, бабайлар сөйләве буенча, менә зираттагы кабер ташларын карау буенча, ул 1719 ел гына түгел, аңардан алда 200-300 еллар алдан килеп урнашкан булырга. 300 еллык кына тарих түгел, 600 еллык тарихы булырга Тайсуган авылы. Ренат Хаҗи Габделгалим улы озак еллар Сургутта хезмәт иткән, лаеклы ялга чыгып туган җиренә кайткан. Аны авылы тарихы кызыксындыра. Өйрәнеп, инде китабын да бастырган. Алла Тәгаләдәндер инде шул кызыксыну күрәсең, булай. Ни әйтсәң дә, моңынча авыл белән кызыксынучы да булмаган, язучы да булмаган, белүче дә булмаган. Шуның өчен инде кайткачын миңа бик күңелемә тиде. Авыл турында бер китап юк, бер нәрсә юк. Шуңарга инде үзем специалист булмасам да, шуңарга тотынырга туры килде. Әзрәк компьютерда утыра беләм, яза беләм, шуңарга инде Аллага шөкер, менә чыкты бит әле беренче китабыбыз. Билгеле, авылның бүгенге торышы да кызыксындырды безне. Бүгенге көндә безнең авылыбызда 430-дан артык хуҗалык исәпләнә, 1200 халык яши безнең авылыбызда. Бүгенге көндә бөтен авылыбызда социаль объектларда бар. Мәктәбез, садигыбыз, клубыбыз, медпунктлар. Су белән тәэмин ителгән халык, юллары бар. Халыкка яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган дип саныйм. Авылыбызда халык безнең тырыш халык дип әйтәсем килә, үҗәт халык, үзенең уйына килгән эшне башкармыйча туктамый торган халык. Шул сәбәпләр инде безнең менә авылыбыз бүгенге көндә нык та, халык саны да кимеми, яңа йортлар калкып тора. Сүздә юк, бер сюжетта гына барысы хакында да сөйләп тә күрсәтеп тә бетереп булмый. Бу көнне Тайсуган авылы милләтем бизәкләре фестивалендә кабул иткән иде. Без әлеге чараны тулырак яктыртырга булдык. Әлмәт районында менә шушындый фольклор, безнең тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне саклаучы ансамбльләр бик күп икән. Хәзер без менә нәкъ шундый ансамбль белән бергә себерке бәйлибез. Җитешкән булырга тиеш. Аны каян беләсең соң җитешкәнен? Чәйнәп карарга кирәк. Башында өлгергән икән менә бу. Шул вакытта себеркәне бәйләргә уже вакыт дигән сүз. Әлмәт районында гомумән бөтен авыллар бик дус, тату яши. Менә бу ансамбль бик күп авылны берләштерә. Без Әлмәт районының Невер авылыннан Кодагыйлар ансамбле, фольклор ансамбле. Бу безнең фольклор ансамбль инде 2000 елдан бирле эшләп килә. Безнең ансамбль 2003 елдан бирле дәвам итә. Бик матур итеп мөнәҗәтләр, татар халык җырларын башкарабыз. Биебездә бик күңелле яшибез без. Безнең авыл бик матур. Безгә кунакка килегез. Бүгенге көндә безнең милләтем бизәкләре бара. Милләтем бизәкләре берничә ел дәвамында бездә инде ул гореф-гадәткә әйләнде. Менә шушы фольклор коллективларның спутниклары, аларны дәвам итүче дәвамчыларыбыз барлыкка килә. Ни дип әйтсәгез, бүгенге көндә безнең районыбызда 53 фольклор коллектив эшләп килә. Милләтем бизәкләре безнең ул татар мәдәнияте,
татарның телен һәм ғөрф-гадәтләрен, аның йолаларын саклау. Әлмәт районы бит әле безнең татарлардан гына тормый. Безнең районыбызда 4 милләт тату булып, кулга-кул тотынып яшибез. Рус милләте, чуаш һәм мордва милләтләре. Һәрбер милләттең үзенең үзенчәлекле бәйрәмнәре бар. Бездә алар ғөрф-гадәткә кергән, ел саен үтәләр. Әлмәт районындагы авыллар хакында тулырак сез халкым минем тапшыруында күрерсез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Тайсуган авылы, Әлмәт районы. Татар авылларын ничек саклап калырга? Милләттәшләребезнең төп тамыры авылны җанландыру юлларын Башкортстанның Туймазы районында эзләделәр. Биредә беренче тапкыр Россиянең татар авыллары бөтен Россия иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы узды. 2 көн дәвамында 6 төбәктән килгән делегатлар урындагы эшкуарлар хезмәте белән танышты. Түгәрәк өстәл артында бәхәс кырып, тәкъдимнәр дә ясады. Илебездә татар авылларын алга идеп баручы милләтпәрвәр бизнесменнарның серләренә хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да колак салды. Чараның беренче көнендә төрле төбәктән килүче милләттәш эшкуарлар Туймазы районында зур уңышларга ирешкән коллегалар белән очрашты. Биредә яшәүче фермерлар хезмәте Башкортстанда гына түгел, бөтен Россиягә билгеле. Мәсәлән, 25 ел элек Латыйповлар гаиләсе берничә теплицадан башлаган эш бүген зур бизнеска әйләнгән. Ел саен 130 гектар җирдә 100 мең тонналык яшелчә үстерелә. Эшләргә кирәк. Эш бүтәнчә проблема юк. Акча бар безнең, бөтенесе бар. Килгән эшләрне Яшелчәләр белән бер рәттән гөлчәчәкләр үстерүдә уңыш бирә. Кайчандыр Үзбәкстанда тегү фабрикасын җитәкләгән Фәния Аширова буш вакытын чәчәкләр үстерүгә багышлый. Туган якка әйләнеп кайткач, яраткан шөгылен бизнеска әйләндерә. Җирле халыкны эш белән тәэмин итүдән тыш кемгәдер яңа тормыш башларга ярдәм итә. Төмәнәк авылында йомшак контейнерлар, капчык тукымалары җитештерү өлкәсендә зур уңышка ирешкән эшкуарлар яши. Аларның продукциясын илебездә генә түгел, Казакстан һәм Үзбәкстанда да кулланалар. Төмәнәк авылы Туймазы районының татарлары өчен генә түгел, гомумән төбәктә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче бер үзәк булып хезмәт итә. Биредә төрле әһәмиятле чаралар уздырыла. Апрель аенда Тукайга бюст ачылган иде. Монда балаларда телгә, гөрф-гадәтләргә кызыксыну уятылса, өлкәннәргә сәләтләрен күрсәтү мөмкинлеге ачыла. Раушания Зарипова 5 яшеннән баянда уйный. Тальян төймәләренә исә җитез итеп басырга әтисе өйрәткән. Аермасы бар, монда бит икенче төрлек тартырга кирәк. Баслар икенче төрле бит инде. Биякка тартканда бер төрле, биякка тартканда икенче төрле. Шуңа күрә шуларын туры китереп тартырга кирәк. Чараның икенче көнендә делегатлар ачык һавадагы Бабай утары музей комплексы белән танышты. Татар халкының 3 гасыр дәвамында яшәгән чорын тәкъдим иткән үзенчәлекле күргәзмәләр битараф калдырмады. Татар авылларының югары дәрәҗәдәге үсеше узган гасырның уртасына туры килә. Ул вакытта гөрләп колхозлар эшли. Бүген әлбәттә колхозлар юк, әмма ләкин төмәнәкләр шул чордагы авыл яшәешен саклап калырга тырыша. Әлбәттә, дәртле, янып торган Төмәнәк авылы җыенга килүче делегатлар өчен үрнәк алырдай мисал булып тора. Әмма эшкуарларны борчыган төп мәсьәлә тирә-якта бигрәк тә татар авылларының сүнеп баруы. Менә алдагы елда шушы әйберне безгә ничек тәкъдим белән әйбәтенә чыгып, шушы әйберне эшләргә кирәк безгә. Ничектер тырышып бергә итсәк, бәлки балаларны татар телен саклап калу, авылны саклап калу шушы бер өлеше дип әйтәс килә минем. Бер әйбер шуңа. Пермь өлкәсеннән килүче яшь фермер Алмаз Хауев фикеренчә, авылга карата уңай мөнәсәбәтне мәктәп бусагасыннан ук өйрәтергә кирәк. Тик эшкуар сөйләвенчә, авыл хуҗалыгында экскурсия үткәрү тәкъдименә мәктәп җитәкчелеге битараф карый. Яшьләр билгеле шәһәргә тартыла. Кыйблалары бузылган кешенең. Бар бит ул теге булдыклы шәһәрдә яши, булдыксыз авылда кала дигән. Һәрберсенең бит булдыклы буласы килә. Барып карамаганны, аны бит күрмәгәнне теге әйбәтрәк була дип беләбез инде без. Җыенда катнашучы Россиянең татар авыллары оешмасы вәкилләре дә уй теләкләре белән бүлеште. Соңгы вакыт әйтәбез. Телне сакларга, авылны сакларга, аларны сакларга кирәкме, аларны үстерергә кирәк. Татар телен үстерергә, балаларга җиткерергә, безнең милләтнең теле дә, гореф-гадәтләре дә, бәйрәмнәре дә югалып калмаячак. Безнең башта кешенең үзенең аңы булса, милли аңы. Беренчедән, безнең бит татарны бетереп булмаячак, чөнки безнең
психологияда дәүләтчелек психологиясы бар. Безнең татар империя халкы булган. Шуның өчен ул бетмәячәк тә, формасы үзгәрәчәк. Төркемнәр төрлечә булырга мөмкин. Ләкин Идел Уралда әйтеп китәргә була. Татар халкы сакланачак һәр вакыт. И алга барачак. Фәнир әфәнделәр эшләгән кебек, җиткезергә безгә 1-2 ел эшләргә кирәк әле. Бездә эшмәкәрләребез теләк белдерәләр. Табигатыбыз бар матур. Чөнки безнең бар хыял якын тирәдәге төбәктәге балалар бер башка төбәкләргә лагерьларга йөреп, бер-берсе белән күрешеп, аралашып, бүтән төбәкләрне дә белсеннәр дип. Милләт өчен көрәшәм дип йодрык селкеп йөрисе урынга бар көчне хезмәт итүгә салу күпкә файдалырак. Авылларга да кабат җан өреп була. Бары тик ышанырга һәм тырышырга кирәк дигән фикердә калды татар халкының эшкуарлары. Туймаз районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. ТССРның 100 еллыгын каршылап, татарлар тапшыруында яңа сәхифә. Үткәннәрне барлап без алга юл ачабыз. Барлыйбыз, өйрәнәбез, хәтердә саклыйбыз. Сүз Булат Ибраһимовка. Беренче чыгарылышта без әлеге тарихи вакыйганың башы 1917 еллардан башларбыз. Октябрь инкыйлабыннан соң хакимияткә килгән большевиклар рус булмаган Россия халыкларына яңа мөмкинлекләр бирәләр. 1917 елда Уфада Милли Мәҗлес депутатлары милли территориаль автономия Идел Урал штаты төзү идеясы буенча сөйләшүләр алып баралар. Проектның идеологы Ильяс Алкин, картасын төзүче Галимҗан Шәрәф була. Идел Урал штаты үз составына Казан, Уфа, Оренбург губернияләрен, шулай ук Пермь, Самара, Сембер, Нократ губернияләренең татарлар күпләп яшәгән Өяз һәм волостьларын берләштерергә тиеш була. Бу үз чиратында Россиянең унитар дәүләттән федератив дәүләткә беренче адымнарын ясавы дип кабул итәргә кирәк. Кызганыч, төрле сәбәпләр аркасында беренче чиратта большевиклар тарафыннан хупланмау нәтиҗәсендә бу хыял тормышка ашмый. Идел Урал штаты Советлар хакимияте тарафыннан сәяси провокация буларак кабул ителә. Төп оештыручылар 1918 елның 28 февраль төнендә Кызыл армиячеләр тарафыннан кулга алына. Кабаттан Идел Урал штатын проектын тормышка ашыру өчен Казанда Болак арты республикасы да төзелә. Март айында формалашып, ул бары тик 1 ай чамасы гына яшәп кала. 1918 елда Советлар хакимияте Идел Урал штатын кабул итмәгәч, милли сәяси лидерларга Татар-Башкорт республикасын төзүне тәкъдим итәләр. 1918 елның гыйнварында Казанда Мөселман социалистик комитеты рәисе булган Мулла Нур Вахитов җитәкчелегендә мөселман эшләре буенча комиссариат төзелә. Асылда шушы орган татар һәм башкортларның Совет хакимияте белән берләшүендә зур роль уйный. Татар-Башкорт республикасы территориаль яктан Идел Урал штаты белән хәтерләтә. Кызганыч, әлеге проектта тормышка ашмый кала. 1919 елда башкорт сәясәтчесе Зәки Вәлиди Совет хакимияте сәясәтен хуплап советлар ягына күчә. Эш шунда була ки, башкорт сугышчылары гражданнар сугышында аклар хәрәкәтендә Колчак армиясе составында сугышалар. Әгәр дә әлеге сугышчылар Колчак армиясе ягына чыксалар, Совет хакимияте Россия составында Башкортстан бәйсез республикасы төзеләчәк дип вәгъдә биргән булалар. 1919 елның мартында Башкортстан чынлап та милли бәйсез республика булып игълан ителә. Соңыннан ул да БАССР булып үзгәртелә. Башкортстан айрым республика булып имзалангач, Татар-Башкорт республикасы проектының да кирәге калмый. 1920 елның гыйнварында Мәскәүдә Татар Совет социалистик республика төзергә кирәклеге хәл ителә. Сәхибгәрәй Сәйдгалиев җитәкчелегендә булачак республиканың территориясын раслау буенча комиссия төзелә. 1920 елның 27 майында ТАССР оешу турындагы декретка Совнарком рәисе Ленин, Бөтен Россия үзәк башкарма комитеты рәисе Калинин һәм секретаре Янукидзе тарафыннан кул куела. 1920 елның 25 июлендә хакимлек тулысынча Татар автономиялы Совет социалистик республикасының вакытлы революцион комитетына күчә.
Коммунистик большевиклар фиркәсенең үзәк комитет политбюросы яңадан төзелгән республиканың беренче җитәкчесе итеп Сәхибгәрәй Сәйетгалиевны раслый. Сәхифәбезнең киләсе чыгарылышларында без кабаттан ТАССР тарихына, аның шәхесләренә һәм кызыклы вакыйгаларына тукталачакбыз. Бүгенге менә шулар. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Видео язмаларыбызда бөтен дөньяга сибелгән халкыбыз тормышындагы вакыйгалар, шәхесләр, авыллар тормышы, тарих. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Сау булыгыз.